Сәлем сезгә Искән таң җиреннән, сәлем сезгә Саба җиреннән. Сәлем сезгә барлык дуслардан, сәлем сезгә Моңнар иленнән. Хәерле кич, Саба дулкыннарын яратып караучылар. Исәмсез, мәктәп төбе тапшыруында сезне байлар сабасының нәкъ үзәгендә балкып торучы балалар иҗат үзәге укучылар сәламли. Бүген тапшыруны без, Закирова Лилия Һәм Баракова Әдилә алып барабыз. Озын тарихлы, күркәм традицияләргә бай иҗат үзәгенә рәхим итегез. Без сезнең белән иҗат үзәгебез нинди тормыш белән яши, нәрсә белән шөгыльләнә, шул турында сөйләшербез. Саба районы балалар иҗат үзәгенең башлангычы районның пионерлар йорты тарихына барып тоташа. Пионерлар йорты 80нче еллар азагына кадәр хәзерге Саба гимназиясенең бакчасында урнашкан таш бинада, соңрак Саба орта мәктәбенең теплицасының 2нче катында үз эшчәнлеген алып бара. Тимерчылык эше, колхозга булышу, макулатура, металлолом, көл, күмер җыеп ташыруда да пионерларның өлеше бик зур була елларда. Аннан директоры булып Зиннурова Фаягөл Габдрахман кызы эшли. Ә инде 1992 елның 24 декабрендә Саба районы администрациясе башлыгы карары нигезендә балаларны һәм яшүсмерләрне өстәмә белем алуга тарту максатыннан Байлар Сабасының Закир Йосыпов урамында 32нче йортта урнашкан район башкарма комитеты бинасы балалар иҗат үзәге буларак үзгәртелә. 1993 елның октябрь аенда балалар иҗат үзәге үз эшчәнлеген башлап җибәрә. Иҗат үзәге ничек яши, нинди максат бурычлар тормышка ашырыла? Балалар иҗат үзәге директоры, вазифаларын башкаручы Сайфуддинова Гөлшат Зөфәр кызыдан сүз бирик. Балалар иҗат үзәге 1993 елдан бері бүгенгесе көнгә кадәр хезмәт күрсәтә. Барлыгы 21 хезмәткәр эшли. Оешмабызның төп эшчәнлеге һәм максаты булып, балаларның мәктәптән тыш вакытларын файдалы һәм мавыктыргыч итеп үткәрүне оештыру тора. Күп төрле эш юнәлешләренең берсе һәм иң мөһиме булып безнең түгәрәкләр эшчәнлеге санала. Быелгы уку елында балалар иҗат үзәгенә караган 66 берләшмә эшли. Шуларның 40-ы сәнгать, 4-се туризм туган якны өйрәнү, 22-се техник иҗат юнәлешендәге берләшмәләр. Әлеге берләшмәләрдә 990 бала шөгыльләнә. Шуларның күбесе мәктәпләргә таратылган. Укытучылар берләшмәләрне үзләре төзегән һәм өстәмә белем бирүнең федераль дәүләт белем бирү стандартына нигезләнеп алып баралар. Ә укучыларга килгәндә инде алар берләшмәләргә зур кызыксыну белән яратып йөриләр. Укучыларыбыз өчен ел дәврендә төрле дәрәҗәдәге конкурслар, чаралар, мероприятиялар үткәрелә. Берләшмәләргә йөрүче укучылар әлеге чараларда актив катнашып, яхшы нәтиҗәләр күрсәтәләр. Әйтегез әле дусларым, иҗат үзәге базасында эшләп килүче түгәрәкләр белән якыннанрак танышыйк. Әйе, бик рәхәтләнеп. Мәсәлән, Фәрит Габделмәҗитович Аубакиров җитәкчелегендә иткән вокал түгәрәгенә укучылар бик теләп йөриләр. Алар матур итеп җырларга гына түгел, төрле уен коралларына уйнарга, сәхнәдә үз-үзеңне тоту күнекмәләренә дә өйрәнәләр. Без Пима вокаль-инструменталь ансамблена яратып йөрибез. Бу түгәрәктә без төрле уен коралларында уйнарга өйрәнәбез. Ул да булса гитара, барабаннар, синтезатор. Безнең репертуарда татарча, русча һәм инглизчә җырлар бар. We're
Хамадиев Зульфия Хамадиевна исә безнең яшь модельерлар итеп үстерәм. Аның белән без мода сүзләренә өйрәнәбез, халкыбызның гореф-гадәтләренә, күңел-мизәкләренә нигезләнеп, уйлап тапкан киемнәрне киеп кенә калмыйбыз, зур сәхнәләрдә дә тәкъдим итәбез. Зульфия Хамадиевна, үзегез, эшегез, хезмәтегез турында сөйләп китегез әле. 2001 елдан бирле балалар иҗат үзәгендә өстәмә белем бирү укытучысы булып эшлим. 2 юнәлешне алып барам. Аның беренчесе театр мод дип атала, икенчесе ыргак белән бәйләү. Театр мод инде монда иң беренче килгән балалар инә, кайчы, бумага, фетрлар белән танышалар. Ә инде ыргак белән бәйләү дигәндә сез беләсез инде аны җип белән. Әмнәха күреп торасыз, технология шуны хәтлек алга китте. Даже ыргак белән бәйләмисең, ә бармаклар белән дә бәйләп була. Шушы ел дәвамында эшләвем өчен әйтәсем килә, мин башта бәләкәй кызларны алырга шуны хәтлек куркаем. Ни өчен дигәндә, куркынычсыз кагыйдәләре шундый көчле монда. Монда бит инде инә, кайчы, монда инде куркынычсыз кагыйдәне бик каты сакларга кирәк. Ә хәзер замана үзгәрә дигән булабыз, балалар да шуны хәтлек тере. Бәләкәй класстан алар белән алам, рәхәтләнеп эшлим. Ялар да рәхәтләнеп өйрәнәләр. Уңышларыбыз да күп. Весенние выкрутасы дигән, без бергә Талант фест, Ёлка фест дигән конкурсларда катнашып, нәтиҗәле урыннарыбыз бар. Рәсем ясарга яраткан һәр бала Николаева Эльмира Әмир кызы белән танышырга тиеш дип саныйм мин. Аның түгәрәгендә рәсем ясарга гына түгел, төрле композициялар ясау, бизәкләү, әвәләү, декоратив гамәли сәнгать серләренә дә төшенәбез бит. Агенедина Гөлнара Равильевна безне чын программистлар итеп тәрбияли. Компьютер һәм түгәрәгендә төрле программалар белән эшлибез, 3D принтер белән модельләр ясыйбыз, анимацион фильмлар төшерәбез. В компьютерном классе я уже обучаюсь 5 лет. За все это время я участвовал во многих конкурсах, всероссийских и республиканских. Например, Технофест, Виртуальный мир в моем смартфоне, программирование SketchUp и второй всероссийский конкурс «Школьная наука». И занимал там призовые места. За все это время мы использовали очень много разных программ, например, SketchUp, Pencil и многие другие. А еще создавали 3D-модели с помощью 3D-ручки. Раньше я не знал, как пользоваться компьютером, но сейчас я знаю. Например, я знаю, из чего он состоит и многое другое. Я хочу, чтобы наши уроки информатики проводились чаще, потому что современная жизнь без наших компьютеров невозможна. Мозаика сәнгате түгәрәгендә безне оста куллы Шагвалиева Алсу Марсовна мозаикадан төрле эшләнмәләр ясарга өйрәтә.
Минем исемем Ясминя, миңа 10 яшь. Мин мозаика түгәрәгенә йөрим. Беренче ел гына йөрсәм дә, Алсу Марсовна безне күп әйберләргә өйрәтте. Дөрес итеп пыяланы кисәргә. Мозаиканы төрле методлар белән төзергә өйрәтте. Минем мозаикалар инде күп конкурсларда һәм выставкаларда булды. Бу түгәрәктә тагын нәрсә белән шөгыльләнәсез? Алсу Марсовна безне мозаикадан тыш төрле кызык креатив эшләр ясарга өйрәтә. Менә бусы шүпне сәнгатькә әйләндергән эшләребез. Ә менә бусы яраткан мультфильм геройларыбызның коллекциясе. Ә менә монда татар әдәби әсәрләрне мозаик эшләнмәләр. Ә безне хореография түгәрәгенә күрәле син. Җитәкчебез Альмира Фуатовның белән заманча, эстрада һәм төрле милләт биюләрен зур сәхнәләрдә биебез. Төрле конкурсларда призлы урыннар алабыз. Безнең коллективның исеме Mix. Мин 2017 елга биюдә йөри башладым. Без төрле халык биюләре өйрәнәбез. Без күптән түгел генә Вятский Полянага бардык һәм беренче урын алдык. Мин биюгә 6 яшьтән йөрим. Кызларга йөргә бик ошый һәм бию дәресләрен калдырмаска тырышалар. Әле безнең шүлмәк әвәләү серләренә өйрәтә торган түгәрәгебездә эшли бит иҗат үзәгендә. Укытучыбыз Хәмидуллин Абдувакил Рәхимә углы белән балчыктан төрле савыт-сабалар, уенчыклар әвәләп, вакытын узганын сизми дә калабыз.
Балалар иҗат үзәгендә уку елы дәвамында кызыклы түгәрәкләр эшчәнлегеннән тыш район мәктәпләрендә белем алучы укучылар өчен күп төрдәге кызыклы чаралар, бәйгеләр оештырылып килә бит. Мәсәлән, Шәүкәт Биктимеров исемендәге республика күләм балалар театр сәнгате конкурсын үткәрү инде традициягә керде. Быел 10нчы тапкыр республика күләм конкурс буларак оештырылды. Һәм Соба, Орша, Питрәч, Теләче, Балташ районнары мәктәпләреннән килгән театр коллективларының чыгышлары тәкъдим ителде. Шулай ук республика күләмендә узучы весенние выкрутасы бәйгеләре, район күләм алтын башма конкурсы, балаларның яратып катнаша торган бәйгеләре булып тора. Уку елы азагында барлык түгәрәкләр эшчәнлегенә нәтиҗә ясап, күп төрле номинацияларны үз эченә алган фестиваль-конкурс үткәрелә. Ул республика күләм без бергә балалар халык иҗаты бәйгесе кысаларында уздырыла. Әлбәттә, биючеләрнең, җырчыларның, шигырь осталарының иң сәләтлеләре, осталары зона республика этабында катнашу хокугын ала. Быелгы уку елында иҗат үзәге тарафыннан 3нче тапкыр Талант Фест дип исемләнгән бәйге бездә булып узды. Анда район мәктәпләрендәге укучылар төрле номинацияләрдә актив катнашты. Шулай ук быел 18 апрельдән алып 20 апрель аралыгында Junior Profi 2023 район чемпионаты үтте. Чемпионатта районыбыз мәктәп укучылары кием һәм аксессуарлар дизайны, балта остасы, ресторан сервисы, мультипликация, чәч-тораш осталыгы, тәрбияче компетенциялары буенча көч сынашты. 26 апрельдә Саба мәктәбе базасында сәйер балалар һәм яшүсмерләр театрларының район фестивале узды. 1-31 март көннәрендә әлеге бәйгенең сайлап алу туры үтте. Фестивальдә катнашу өчен районның мәгариф оешмаларыннан 27 театр постановкасы тәкъдим ителде. Шуларның 12се йомгаклау этабында чыгыш ясады. Иҗат үзәгенең күпчелек берләшмәләре район мәктәпләре базасында эшләп килә дип әйтеп узганыйк.
Бүгенге көндә өстәмә белем бирүнең аерым бер юнәлеше булып техник иҗат белән шөгыльләнү өлкәсе тора. Балалар иҗат үзәге каршында 22 техник иҗат юнәлешендәге түгәрәк эшли. Робот техникасы һәм интеллектуаль системалар, 3D модельләштерү, ЧПУ белән станокларда фрезер эшләре, программалаштыру, конструкциялар булар барысы да бүгенге көндә кызу темплар белән алга баручы юнәлешләр. Уку елы барышында робототехника, авиа, авто, суда модельләштерү ярышларында, күргәзмәләрендә әлеге юнәлеш буенча белем алучы укучылар даим катнашып, төрле дәрәҗәдәге җиңүләргә ирешәләр. Мәсәлән, мәктәптә эшләп килүче суда модельләштерү, авиа модельләштерү, автомодель, робототехника берләшмәләре шундыйлардан. Суда модельләштерү, авиа модельләштерү юнәлешләре буенча балалар өчен ярышлар, укытучылар өчен стажировкалар үткәрү өчен Икшермә кадет мәктәбе һәм лесхоз урта мәктәбе елда республика һәм зона мәйданчыгы булып тора. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, безне һәряклап шәхес буларак үсешебезгә балалар хәрәкәте эшчәнлеге дә бик зур йогынты ясый бит. Бүгенге көндә иҗат үзәге базасында Кояшкай балалар оешмасы һәм район балалар думасы нәтиҗәле эшләп килә. Әйдәгез әле, оешма белән якыннан таныштырып китик әле. Әйе, иҗат үзәге укучыларга өстәмә белемне биреп калмый, ул аларга иҗат һәм җәмгыятькә файдалы хезмәт белән шөгыльләнү өчен мәйданчык булып тора. Әлеге эш белән районыбыз мәктәпләрендә һәм иҗат үзәге базасында оешкан балалар берлекләре эшли. Ул үз эченә Татарстан валислары, ЮИТ, Юнармия, РДШ, волонтерлар хәрәкәтеннән ала. Районда балалар хәрәкәтен үстерү буенча даими төрле чаралар үткәрелеп тора. Иң яхшы мәктәп думасы, мәктәп КВН лигасы, ел активы, пионер туган көне уңаеннан узучы слет кебек чаралар әлеге юнәлешнең төп чаралары. Балалар хәрәкәтенең бер тармагы булган тимерчылык, волонтерлар хәрәкәтенә дә районда ныклы игътибар бирелә. Уку елы дәвамында оештырылган төрле акцияләрдә укучыларыбыз актив катнаша. Мәсәлән, Duracell компаниясе белән берлектә батарейка акциясе кысаларында 280 килограммнан артык батарейка утилизацияга тапшырылды. Макулатура, дару үләннәре җыюда да укучыларыбыз актив катнаша. Яңа гына укучылар көче белән 125 килограммга якын нарат бөресе, 20 килога якын куян бөреләре җыеп тапшырдык. Быел шушы барлык балалар оешмаларын бер оешмага туплап, Россия балалар һәм яшьләр хәрәкәте эшли башлады. Әлеге оешмада эшчәнлек 13 юнәлеш буенча эшли. Монда образование, яңа технологияләр, медиа, спорт, туризм, сәламәт яшәү рәвеше, волонтерство, туган як, туган тел, мәдәният, патриотизм, хезмәт кебек юнәлешләрдә эш алып барыла.
2019 елның март айынан районыбыз башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов инициативасы белән районда балаларга һөнәри юнәлеш бирү буенча Саба бала һөнәр, һөнәрләр шәһәрчеге программасы булдырылды. Программаның кураторы булып балалар иҗат төзәге тора. Районның балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр һәм мәктәпләрдә укучылар әлеге оешма предприятиеләр базаларында булып, үзләрен төрле өлкәләрдә профессияләрдә сынап карыйлар. Әлеге программаны реализацияләүгә районның 29 оешмасында 26 станция җәлеп ителде. Балаларның җәйге ялын файдалы һәм күңелле үткәрүдә игътибар үзәгендә торучы мәсьәлә булып тора. Әлеге максатларны тормышка ашыру йөзеннән районның кояшка сәламәтләндерү һәм ял лагере нәтиҗәле эшләп килә. Беренче смена Сәяд Саба аланы буларак эшләде һәм без смена буена кызыклы мастер-класслар, мактыргыч белем алу дәресләре үттек. Шулай ук лагеребезнең күңелләрдә биләрдәге Сәләт халыкара белем бирү форумында катнашу белән истә калды. Лагерьнең икенче сменасы техник иҗат юнәлеше буларак оештырылды. Без ял итү белән бергә төрле юнәлешләрдә, мәсәлән, Айка компаниясе оештырган программалаштыру дәресләрендә бадминтон, кул эшләре, хореография, чепу станокларында фрезер эшләр кебек түгәрәкләрдә кызыклы мәгълүмат туплый алдык. Хөрмәтле зәңгәр экран каршында утыручы безнең яраткан тамашачылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Алга таба да мондый очрашларны дәвам ителүен теләп, барлык безне караучыларга шатлык, куанычлар, бәхет, мул тормыш телибез. Яңа җырлар килә, яңа җырлар белән каршылый гасыр таңнарын. Тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклык дөньяны. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.